Рахмат Илнур. Хайырлы көн, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген безнең Дөнья студиясында кунак бар. Ул халыкара бәйгеләр лауреаты, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты укытучысы, андагы гармунчылар ансамбле җитәкчесе Илнур Ганиев. Хайырлы көн, Илнур. Хайырлы көн, Гөлназ апай, сәмсез. Менә шушындай халкыбызның авыл көен уйнап, әллә кайларга яшьлеккә алып кайттың. Менә синең үзеңнең туган яклар, туган авылың кайсы як? Әйдә безнең караучыларыбызга шуны, тыңлаучыларыбызга шуны әйтеп кит әле. Мен өзім Апас районының Зур Былғайыр авылында туып үстем. Орта мәктәпне тәмамлагач, Казанга килдем. Әле русчада җүнләп белмим, музыкаль белемем дә юк. Кая гына барам икән дип шулай килдек тә, башта Казан дәүләт мәдәният институтына килдек. Анда инде шундук бурып чыгардылар. Энем бездә музыкаль белем белән генә киләләр. Син барып кара, башка җиргә дип әйттеләр. Аннан соң киттем. Казан дәүләт педагогика институты иде ул вакытта, музыка факультетына кирдем дә. Энем бездә музыкаль белем кирәк шул. Син бар Казан дәүләт музыка училищесына, Казан музыка училищесына барып кара дип әйттеләр. Инде шунда барып карагач, мен өземнең хоромка гармонында беренче ки уйный белә идем. Шул киләрне уйнап күрсәттем дә, миңа ниндидер өмет баглаганнардыр инде, бу җегетне калмасын инде дип, мине алдылар, рәхмәт яугырлары. Иң беренче укытучым мине музыка дөньясына юл ачучы Гөлнара Махкамовна Валиева. Ул безнең дөнья күләм виртуоз баянчы, мәшһүр гармончы Ринат Валиевның җәмәгате иде. Менә шул аларны мин икесендә минем үземнең укытучыларым дип саныйм. Миңа Ринат Валиев үзенең уйнавы, үзенең моңы белән, үзенең сәхнәдә тотышы белән һәрвакыт үрнәк булды. Шулай итеп син җыр, моң дәрьясына кирип шумдың. 2002 елдан мин өземнең гомеремне шушы Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле анда белән бәйләдем. Халык уен кораллары оркестры җитәкчесе Рәшит Мустафин кул астында әзме күп тәҗрибә җыйгачтын. Анда 4 ел эшләгәч, мине Айдар Фазрахманов үзенең фольклор музыкасы дәүләт ансамбленә чакырып алды эшкә. Илнур, менә гармунчы булу теләге бит. Ул кичкенәдән бар идеме синең? Менә мин хәтерлим, кичкенә чакта китапны гармун итеп тотып йөргәннәрем. Китапка клавишлар ясап, шулай итеп тотып, уйнаган кыяфәт ясап, җырлап йөргәнем хәтердә. Менә беренче өйрәнгән көйең. Кем өйрәтте сиңа менә беренче гармун булырга кирәк бит әле? Көйне бармакларны басырга кирәк, ноталарын табырга кирәк. Тапмыйсың инде аны белеп басу түгел. Шулай да көй чыгару дигән сүз. Көй чыгару. Анда безнең абыйдан калган баян бар иде, иске баян бар иде. Мин анда әзәзләп, әпипә киен тырышып, уйнарга тырышып карадым. Бер генә көй уйнарга өйрәндем дә. Күршедә Рамил абый дигән гармончы бар безнең, Рамил Зарифуллин. Ул үзенең музыкаль белеме булмаса да, шулай яшьтән уйнаган, клубларда уйный иде инде ул. Менә шуларның уйнап, җырлап клубка чыгып киткәнен, кызлар янына чыгып киткәнен мин тыңлап калганмын, шул истә калган. Ул көннәр, йөрәктә дип җырлап чыгып киткәнен мин һаман да колакта яңгырап тора. Мин шуның өчен шуннан соң аның янына кирип йөри башладым. Рамил абый, өйрәт миңа бер 5-6 көй. Аннан соң үзем өйрәнәм дип әйттем. Чынлап та бер 5-6 көй өйрәткәчтен ул авыл көйләре, әпипә авыл көе, Караужа авылы көйләре инде ул вакытта исеме дә беленмәгәндер инде. Менә шуларны өйрәтте дә, әкренләп мине сабан туйларга, концертларга тарта башладылар. Шуннан соң әкренләп мин өйрәндем. Илнур, менә гармун уйный белгән кеше җырлый дип торгандыр инде ул. Син җырлыйсыңмы? Җырлыйм мин. Әгәр дә концертта җырчылар булмаганда, аларны концертны үзмәс өчен мин җырлап та алам. Менә бүген җырлап бир дип әйтсәм, нинди җырлар икән? Бәлки Акъяр көен җырлармын. Sağınam duslar ilkayne şu Sağınam tuğan ilkay belad berge sağınam yaşlı
барда була диләр, Илнур. Шулай инде. Карап торам, үзең уйныйсың, үзең җырлыйсың, алып килгән менә музыка инструментарында бүген шактый, курайында бар, бәләкәй гармуннарында бар. Менә шушы бәләкәй гармуннар белән уйнап, зур гармунда уйнап, баянда уйнап, итальянда уйнап, алар арасында аерма сизәсеңме, бармы аерма? Әлбәттә инде, менә минем кулымда ул хромка рус гармоны. Бу 1877 елда Белобородовлар тарафыннан эшләнгән гармоннар. Ә менә монсы? Бусы нәкъ татар. Карап торам, милли орнаментлары да бар гармонда. Бу аның профессиональ исеме Вараксин гармоны дип атала. Әмма бу гармонны безнең бабаларыбыз 20-нчы гасыр башында бик яратып үзенең тормышларында, конкурсларында, сабан туйларында уйнаганнар, кызлар янына барганда уйнаганнар. Тальян безнеке инде шулай бит. Тальян безнеке. Гәрчә итальянка дигән сүздән кирсә дә, чөнки бу инструментлар барысы да бездә Византиядан кергән. Әмма иң яратып кабул ителгән инструмент татарның, бик якын. Халкыбызның, менә татар милләтенең милли көйләрен, музыкасын, моңын ача торган гармон, инструмент менә шушы тальян гармоны. Илнур, менә бу бәләкәй гармоннарда уйнап күрсәтсәң. Менә бусы 20-нчы гасыр башларында безнең гармончыларыбыз бу инструментларга яратып үзләренең яраткан хатын-кызларының исемнәрен биргәннәр. Мәрьям, Бәдерниса. Искиткеч. Монсы Мәрьям. Монсы Мәрьям. Мәрьямдә дә уйнап кара инде. Менә моның 7 клавишы, менә моның 5 кенә. Искиткеч. Менә татар курае да минем. Татар курае башкорт кураенда нәрсәсе белән аерыла? Татар кураенда, менә күрәсез, анда 6 тишек өске яктан, 7-нче тишек аскы якта. Татар курае ул инде блок флейтаның оныгы дип әйтсәк тә ярый. Татар кураенда мөмкинлекләр күбрәк. Чөнки башкорт кураенда анда 4 кенә тишек. Менә монда тишекләр күбрәк. Рәхмәт, Илнур. Илнур, менә син бүгенге көндә Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында укытучы булып эшлисең. Студентларга нинди нәрсәләрнең серләрен төшендерәсең син? Синең төп укыткан фәнең нәрсә? Мин тальян гармоннар өйрәтәм. Тальян гармон һәм шушы хромка гармонның уйнау серләренә, татар моңына өйрәтәм. Шушы уйнау осталыгы техникасына
үйрәтәм мин. Чөнки моңлы иттереп уйнарга була. Шул ук вакытта урысча әйткәндә четко менә төгәл иттереп уйнарга үйрәтергә тырышам гармончыларны. Чөнки төгәл уйнаса, чиста уйнаса, ул бөтен дөнья халыклары каршында, профессиональ музыкалар каршында да уят булмый төгәл уйнаса. Менә гармон уйнарга татар яшьләре тартылама. Менә шул элек бит инде авылларда гармон уйный белгән егет, аны күтәреп кенә йөрткән, ул бер һәм бердән бер булган дип әйтергә кирәк. Ул бер башка югарырак булган башка егетләргә караганда. Менә бүгенге көндә киләләрме авыллардан шу татар егетләре минем уйнарга өйрәнсеп куя дип. Әйе, гармонга хәзер соңгы елларда гармонга, баянга кызыксыну артты дисәм дә була. Чөнки менә үзебезнең институтта Апас районыннан бер егет килде. Камил исемле бугай ул, менә ул тыңланырга килде. Үзенең осталыгын күрсәтергә, алырлар микән Илнур абый дип килгән иде. Тырышсаң, матур иттереп уйнасаң, алырлар нишләп алмаска. Үземә дә Facebook'та менә социаль челтәр бар бит, Facebook дигән. Үземнең концертлардан, сабантуйлардан уйнаган күренешләрне Facebook'ка алып куям да, бөтен дөньядагы минем язылучыларым карый. Ул яшьтәге музыкага мөкиббән булган абый, апалар язалар. Илнур, өйрәнергә авырмы? Өйрәтәл мине. Акчасын түлим, зинһар өйрәтәл дип киләләр. Әле менә күптән түгел Якутиядан татар-башкорт милли мәдәни үзәгенең җитәкчесе Тахир абый килеп китте. Минем өйгә кунак булып, чәйләр ичеп, мин аны чәк-чәк белән сыйладым һәм шушы гармоннарда уйнап күрсәттем мин аларга. Аны да тыңладым, үзем дә уйнап күрсәттем, ул мине төшереп алды. Кара, мин болай уйный белмим икән дип, менә шулай итеп өйрәтәл дип китте инде ул миңа. Илнур, менә гармон ул бит инде менә теләк булырга мөмкин, талант булырга мөмкин. Менә кайсы кешеләр булырга кирәк, яхшы гармончы булыр өчен? Теләкме, талантмы? Менә минем үземнең мисалымны китергәндә, студентларга да үземнең мисалымны да әйтәм, ул җиңелрәк, тизрәк барып җитә. Теләк булу бер әйбер. Ходай Тәгаләдән 10%, 15-20% сәләт булса, калганы барсында тырышлык белән алдырып була. Мин үземнең тормыш тәҗрибәмдә күп күрдем гармончыларны, баянчыларны. Менә Ходай Тәгалә үеп биргән сәләте. Аның әти-әнисе дә музыкант булырга мөмкин. Аны кичкенәдән музыка мәктәбенә биргәннәр аны. Ул 7 ел музыка мәктәбендә укыган. Менә дигән техникасы, уйнау сәләте бар. Училищены бетерә. Һәм алга таба киткәндә ул бөтен үрләрне яулаган, үзенең юлын таба алмыйча башка өлкәгә, сәүдә өлкәсенә кирип киткән мисаллар бик күп. Менә мин үземә Ходай Тәгалә бәлки 10% биргәндер сәләтне. Калган барысында мин булдырган, мин тырышам дип тырышлык белән алдым. Төнлә музыка училищесында кунак кала идем. Вахтерша әбиләргә, апаларга шоколад бирә идем дә инде. Бу ришвәт шикелле булгандыр инде, андый күчтәнәч бирә идем инде. Һәм кунак кала идем. Мин беркемгә дә начарлык эшләмәгәнмендер инде ул вакытта. Төнлә 12-1-гә кадәр мин уйнап утыра идем, үземнең осталыгымны чарлыйм. Чөнки иртә белән дәрескә барырга, әзерләнеп барырга кирәк бит. Иртәнге 7нче яртыда минем шушы специальность дип атыйбыз инде, баян дәресе башлана иде. Мин иртәнге 7нче яртыга инде әзер булып, бармаклар йөгерек, нәрсә уйнысымны әзерләп тора идем инде. Менә шулай иттереп. Илнур, синең өчен менә бүгенге көндә иң яхшы уйнаган, иң шәп баянчы кем? Минем өчен әлбәттә үрнәк ул безнең татар баянчысы, татар гармончысы. Бик моңлы иттереп уйнарга өйрәнгән технар баянчы дип әйтсәк тә булыр. Ул Айдар Валиев, Наил Сәгъдиев. Алар миннән яшәрәк булса да, алар минем өчен үрнәк булып тора. Һәм татар моңына килгәндә иң моңлы иттереп уйнаучы, сәхнәдә иң матур тотучы Ринат Валиев. Илнур, менә син үзеңнең балаларыңның синең юлдан китеп, кулларына гармон алып уйнавын телисеңме? Фикерем бар андый. Аны әлбәттә минем безнең әнисе, балаларның әнисе уйнасыннар, үзләре өчен генә булса да уйнасыннар дип әйтә. Мин улыма 6 яшь, мин аны гармон тоттырып бер генә көй уйнарга өйрәнде ул. Һәм уйный. Килеп чыкса шатлана, килеп чыкмаса борчыла инде. Менә аның музыкага сәләте бар миңа калса. Чөнки ул Ключеров исемендәге 7нче музыка мәктәбенә
Бирдик біз аны ул шунда 1 ел музыкаль грамматиялар бөлігінде оқырға ерді. Енді хәзер менә бу елдан баян классына оқырға бергә теләгебез бар. Қарап қарарбыз, сәләте булса, уйнасын, мин каршы түгел. Әлбәттә, мин бу музыка артист дөньясын инде эштән, эшке ягында беләм, сәхнә артында беләм, бөтенесен беләм. Үзе сайласа, без каршы түгел инде. Илнур, менә кайсы ил сәхнәләрендә уйнаганың бар гармунда? Әлбәттә, менә шушы Айдар Фазрахманов җитәкчелегендәге фольклор музыкасы дәүләт ансамблендә эшли башлаганнан бирле 30лап Европа, Азия, Африка илләрендә татар музыкасы, татар баяны, татар гармоны, татар курайы музыкасын яңгыраттык. Һәрбер илдә, ул Германия дисезме, Франция дисезме, Голландия, Бельгия, Эстония, Финляндия. Әле узган ел Сабантуйга барып кайттыгыз бит Италиягә да. Узган ел. Зурапай белән, Сахабиева белән. Узган ел минем өчен истәлекле булды. Чөнки Италиядән чакыру килде. Менә без татар диаспорасы шагыйребез Тукайга багышланган кичә үткәрәбез. Сезнең килүегез сорала дип яздылар Мәдәният министрлыгына һәм безне юлладылар. Татарстанның халык артисткасы җырчы Зөһрәпа Сахабиева белән безнең Тукай әсәрләреннән әзерләнгән концертыбыз бар иде. Татарстан шәһәрләрендә үткән. Менә шушы программаны без анда күрсәттек. Әлбәттә, итальяннар гаҗәпкә калды. Нинди моңлы концерт, нинди матур сезнең көйләрегез, нинди телегез җырлап тора дип әйттеләр безгә. Чөнки итальян теле белән татар теле ниндидер шашлыклар бар икән. Шундый җырлап тора торган. Вокал теле ул итальян теленнән килә. Һәм татар телендә җырлап тора торган телләр булып чыкты. Шаш. Илнур, мин сиңа уңышлар телим. Әле иҗатың дәвамлы булсын. Әле бу иҗатның башлыгына без Алла бирсә сине тагын да бигрәк сәхнәләрдә зур исемнәр астында күрергә язсын сине. Зур бәйгеләрдә җиңүләр яуларга язсын. Һәм инде бүгенге сөйләшүебезне синең башкаруда бер халкыбызның тагын бер матур көен тыңлап нокта куярбыз. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, бүген безнең Дөнья студиясында кунакта танылган гармончы, танылган баянчы, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты укытучысы, ондагы гармончылар ансамбле җитәкчесе, халыкара бәйгеләр лауреаты Илнур Ганиев булды. Әмин Гөлнар Шәйхи, бүгенге сезнең белән саубуллашам.